Хайырлы кич эфирда безнең республика, безнең гамәл тапшыруы. Бу көннәрдә абитуриентлар укырга керү өчен документлар тапшыра башлады. Быел югары уку йортларына һөнәри белем бирү оешмаларына кабул итүдә үзгәрешләр бар. Россиянең Мәгариф һәм фән министрлыгы яңа кагыйдәләрне раслады. Аларның асылы уку йортларындагы белгечлекләр, бюджет урыннары, кадрлар әзерләү мәсьәләләре. Бүген тапшыруыбызда шулар турында сөйләшәчәкбез. Bizning qo'noqlari Рима Атлас кызы Ратникова, Бердәм Россия партиясенең Татарстан бүлеге сәркатибе урынбасары, Татарстан дәүләт советы депутаты. Хәерле кич. Исәнмесез? Рәшит Корбангали улы Низамов, Казан дәүләт архитектура төзелеш университеты ректоры. Хәерле кич, дуслар. Роза Искәндәр кызы Шәйхмәтова, Татарстанның Мәгариф һәм фән министрлыгының өстәмә һөнәри белем бирү бүлеге җитәкчесе. Хәерле кич, исәнмесез? Айдар Илдар улы Шәмсетдинов, Казанның күп телдә белем бирүче Адымнар мәктәбе директоры, Татарстан дәүләт советы депутаты. Исәнмесез, хәерле кичләр. Исәнмесез? Гөлнара Фидаил кызы Гарипова, Габдулла Тукай исемендәге Арча педагогика күллияте директоры. Исәнмесез, хәерле кич. Рамил Хамит улы Мирзахитов, КФУның филология һәм мәдәният ара багланышлар институтының Габдулла Тукай исемендәге Милли мәдәният һәм мәгариф югары мәктәбе деканы. Исәнмесез, хәерле кич. Исәнмесез? Безнең белән Мәскәүдән Skype аша Илдар Ирек улы Гыйлметдинов кушыла. Россия дәүләт думасы депутаты. Хәерле кич, хөрмәтле дуслар. Студиябезгә югары уку йортлары вәкилләрен, шулай күллия җитәкчеләрен, ата-аналарны чакырдык. Киләсе 1 сәгатьтә укырга керү, максатчан уку һәм гомумән республикабызга белгечләр әзерләү мәсьәләләре турында сөйләшәчәкбез. Бүген Татарстан предприятиеләре, оешмалары, кадрлар кытлыгы кичерә. Кайсы гына өлкәне алсак та, сәнәгать, оборона комплексы, мәгариф, мәдәният, авыл хуҗалыгы, төзелеш, медицинага белгечләр кирәк. Аларны әзерләү безнең вузлар, урта һөнәри белем бирү оешмаларының җаваплылыгында. Рима Атласына, республикада яшь кадрлар әзерләүгә зур игътибар бирелә. Шулай да менә бүген нинди төп мәсьәләләргә игътибар итәргә кирәк дип уйлыйсыз? Миңа калса 16, 17, 18 яшьлек кызлар һәм егетләрнең фикере нинди өлкәдә нинди кадрлар җитми икән турыда уйламыйлар алар. Алар үзләренең тормышын ничек төзәргә, нинди һөнәр сайларга, ничек аны алырга, ничек тормышларын төзергә һәм уңайлы итеп лайыклы һәм матур тормышта яшәргә дип уйлыйлар алар беренче чиратта. Дәүләткә килгәндә инде дәүләтнең бөтенләй башка, бөтенләй түгел. Дәүләт барыбер дә бәхетле гражданнарын күрәсе килә, гражданнарын бәхетле итеп. Ләкин дәүләтнең бит башка бурычлары да бар. Беренчедән, сәнәгать өлкәсендәме ул, социаль өлкәләрдәме, башка нинди өлкәдәме, анда кадрлар булырга тиеш. Чөнки шул ук һөнәрен дөрес сайлаган кеше авырып китеп, табибка бара алмаса, аны дәваларга кеше булмаса, ул бит бәхетле була алмый барыбер дә. Шулай булгач инде менә ничектер менә шушы ике төрле якка юнәлгән векторларны килештерергә кирәк бүген. Һәм менә совет чорын искә төшерәм дә, югары белем алу приоритеты бар иде. Син аны ул һөнәрең буенча эшлисеңме, юкмы, син аны ал әле, мөмкинлек сиңа була. Аннары кешенең ялгышырга хокукы көчлерәк эшлидер дип әйтсәм ялгыш булмас. Беренче тапкырдан ук дөрес сайламасаң, икенче тапкыр, икенче югары белем алып буладыр, хәтта 3-4 белем алган кешеләрне дә беләм мин. Бүген андый киң мөмкинлекләр юк. Ялгышырга хокукыбыз ул хәтле көчле түгел, күп түгел, чөнки һәм дәүләт эчендә, һәм білім бирергә, баласына білім бирә торган ата-аналарның да мөмкинлекләре чикле, акчалар шул хәтле туздыр булмый инде, шиковать итеп яшәп булмый. Миңа калса менә бу турыда да бик каты уйларга кирәк. Ну, тенденциялар инде бүген. Балалар хакы кими, елдан ел менә дәүләтнең нинди генә колоссаль эшләрен күз алдына китермәк, ул чынлап та бик күп чаралар күрелә, ләкин саны барыбер дә кими, халык саны да һәм туучы балаларның саны да, аның сәбәпләре дә бар инде әлбәттә. Ул шулай бүген. Һәм бүгенге көндә менә кадрлар кытлыгы ул тагын да ныграк сизелә башлады. Чөнки без менә шул импортозамещение белән эшли башладык хәзер. Яңа производстволар барлыкка килә, яңа продукцияларны эшли башладылар. Кадрлар кирәк. Ну менә
ничек буларны барысында хәл итәргә, менә бу турында сөйләшергә, бүген турыда сөйләшергә кирәк безгә. Һәм безнең бу тапшыруны бит инде без Бердәм Россия партиясының максатларыннан чыгып та алып барабыз. Безнең халык программасы бар Бердәм Россия партиясының, һәм анда зур гына бер шундый саллы өлеше нәкъ менә мәгариф системасына багышланган. Һәм анда бу система әлбәттә дәүләтнең иң зур стратегик ресурсы дип билгеләнгән, һәм ул дөрестендә шулай. Һөнәр сайлау ул һәр кеше тормышында шундый хәл иткеч этап дияр идем мин. Чөнки нинди һөнәр сайлауыннан чыгып, кешенең язмышы да билгеләнә, язмышы да турыдан туры шуңа бәйле. Шуңа күрә менә 7 кат уйлап, 1 кат кисергә кирәк бу очракта. Булай да безнең республикада мөмкинлекләр бик күп, безнең күп кенә югары уку йортларыбыз бар, шулай ук урта белем бирү учрежденияларыбыз бар. Менә бүгенге көндә Роза Искәндәревна әйтсәгез иде, күпме бюджет урыннары бар, һәм алар кайсы юнәлешләрдә артты? 11 сыйныфны бетерүче балалар безнең точно әйткәндә инде 14800 бүгенге көндә. Аның 5700 Казанга туры килә. Гомумән алганда Татарстан буенча шушындый. Аннан кала 9 сыйныф укучылары билгеле, аларның бер 40% безнең 10 сыйныфларга баралар, бер 60-ка якын проценты аның шушы урта һөнәри уку йортларына китә. Алар да безнең күп дип әйтергә кирәк, 40 меңнән артык бала безнең 9-ны бетерә быел. Нинди урыннар бар, бюджет урыннары бар ничә дигән вакытта, менә бүгенге көндә яңа уку елы өчен 23-24 уку елы өчен федераль бюджеттан югары уку йортларына бирелә 21100 бюджет урыны. Ул барлык тармакларны күз алдына китереп, барысы дип әйтик инде, безнең Татарстан территориясында булган уку йортлары өчен. Һәм шушыларның кайсы юнәлешләргә китә дип әйтсәк, менә бу 21000-нең 70% дип әйтсәк тә ярый торгандыр, ялгышмыймдыр. 70% безнең КФУга, КАИга, КХТга күбесенчә китәләр. Һәм бүленәләр башка вузларга да. Кайсы юнәлешләр дип әйткән вакытта юнәлешләрне безнең инде теге гомумирак группаларга, төркемнәргә кертеп, аны булайрак бүленә. Мәсәлән, шушы 21000 бюджет урынның 12% ул мәгариф һәм педагогика фәннәренә китә. Ул инде 2500-га якын бала. Аннан соң безнең информатика, вычислительная техникага 8,5% китә. Электротеплоэнергетикага китә безнең 7% шушы урыннарның. Машиностроениега, лечебное делога иң азы дип әйтсәк ятаяр инде 2% наверняка шушыңа китә безнең. Һәм инде абитуриентларның сайлауы кайсы дип әйтсәк, абитуриентларның да сайлау юнәлешләре иң беренче чиратта бүгенге көндә информатика һәм менә бу санаулар, вычислительная техника тора. Аннан соң мәгариф бара. Инженерный фәннәр дә, машиностроениеларда безнең өчен бүгенге көндә балалар өчен дә, абитуриентлар өчен дә төпле юнәлеш дип әйтик, югары юнәлеш дип, приоритетный дип әйтсәк тә шушылар торалар. Безнең бит әле югары уку йортларыннан кала урта махсус уку йортларыбыз да бар. Бүгенге көндә безнең 99 шушындай уку йортыбыз бар Татарстанда. Ул безнең Татарстан бюджеты буенча балаларны укыта торган безнең билем оешмалары. Бүгенге көндә яңа уку елына дип әйтик инде 4%-ка без артык дөрес әйтергә кирәк, артықты күбәйттек дип әйтергә кирәк, менә контрольный цифрлар приемына. Бүгенге көндә безнең ул Татарстан тарафыннан билгеләнгән 23000 контроль цифрлар. Бу күпме азмы дигән вакытта, бу бөтен тармакка карала. Шул ук вакытта ихтыяҗны карарга кирәк. Ихтыяҗ күпме? Ихтыяҗны карасак, ихтыяҗ безнең менә шу махсус урта мәктәп, урта уку йортларына шул 24000 тора безнең. Примерно шундыйрак тора. Ни өчен дигәндә, чөнки алар чынлап та күп, безнең тармаклар да күп. Аларның бөтенсен дә тәэмин итер өчен шушының хәтле. Менә карап карыйк әле. Мин әйттем 21000 дип әйттем бюджеттан килә югары уку йортларына, 23000 махсус. Чыгарылыш безнең ничек? Югары уку йортларындагы чыгарылышны карасак, безнең ел сайын 30000-га якын специалист әзерләнеп чыгарыла. Менә безнең Татарстанның уку йортларында. Татарстанның оешмаларына бүгенге көндә югары белемле специалистлар 9000 кирәк елда.
Димәк, без чыгудан күпмедер ихтыяжны без бер беренче караганда тапкыр. ябабыз да, шулай бит, ихтыяжны ябабыз да. Икенче караганда бөтен специалистлар да безнең шушы тиешле тармакка барып җитми дигән сүз. Бюджетны укып бетергәннәр. Бу инде сез барыбыз да без беләбез, инде бүгенге көндә менә бу уку йортларын укып бетергән специалистларны, әгәр дә безнең элекке вакыттагы шикелле бүленеш булса, алар инде безнең чынлап та шушы ихтыяжны ябарлар иде. Бу ел уку йортларына кергән вакытта азрак үзгәрешләр бар бит анда безнең. Единый подход дип әйтәбез. Әгәр дә безнең очно укыганда да, заочно укыганда да, кич укыганда да төрле срокларда документларны кабул итәләр иде. Бу ел инде ул безнең бөтенесендә дә бер төрле була. 25 июльгә кадәр дәвам итәчәк. 2 формага да, 3 формага да дип әйтсәк була инде. Югары уку йортларына. Махсус уку йортларына ул 15 августка кадәр дәвам итәчәк. Димәк, балаларга мөмкинлек юк түгел инде, мөмкинлек бар. Монда уйлап бетерергә кирәк. Сез әйттегез бит, 7 кат үлчәргә кирәк дип. Чөнки менә бу профориентационный дигән әйберне, һөнәргә карата булган эшчәнлекне, һөнәр сайлау эшчәнлеген билгеле инде 10-11 сыйныфта түгел, бәлки ул алдан башланырга тиеш. 5 сыйныфтан ук алданрактыр да әле бәлки. Югары белемгә килгәндә, безнең 2003 елда Россия югары белем бирүнең баллон системасына кергән иде. Баллонская система образования дип атала. Студентлар 4 елдан соң бакалавриат һәм 6 ел укыгач магистрлык дипломы алып чыгалар иде. Узган ел Россия бу системадан чыкты һәм менә хәзер безнең югары белем бирү системасында нинди үзгәрешләр булачак? Илдар Ирикович, Думада бу турыда нинди фикерләр бар? Бик зур рәхмәт. Беләсезме, без бит инде bir яктан икенче якка аушабыз, совет системасыннан китеп, яңага күчтек. Хәзер менә монсыда шамый, башкага күчәбез дигән фикерләрне әйтәләр. Безнең фикерләү буенча безгә советлар вакытында булган мәгариф системында уңай якларын алырга кирәк. Хәзерге мәгариф вазгыятының да уңай якларын алып, үзебезнең матур иттереп, илебезгә кирәкле специалистларны әзерләргә кирәк. Ел ахырына кадәр мәгариф министрлыклары тарафыннан шушы юл картасы төзелә, һәм шу юл картасы нигезендә яңа федераль стандартларны кабул итеп, киләчәктә ничек итеп югары уку йортларында инде юнәлештә күпме специалитет була, күпме бакалавриат, магистратура, барысы да өйрәнелеп, шушындый юл картасы төзелеп, яңа стандартлар белән алар кабул ителәчәк. Бер нинди дә ашыгу, бер нинди дә тиз генә югары уку системасын бутап ату андый нәрсә булачак түгел. Мин тагын бер нәрсәне әйтәм. Федераль законга сез беләсез, өстәмәләр кертелгән иде. Ул кагылган иде максатчан юнәлешле уку буенча. Менә минем үземнең фикерем шулай. Biz bütün бюджет урыннарын әзер бирергә кирәк. Шушы максатчан юнәлешле укуга һәм анда шушы федераль законда каралган. Шуның буенча беренче курстан соң килешүгә кул куелалар икән. Минимум 3 елга кадәр ул шушы укып бетергәннән соң шунда барып эшләргә тиеш. Әгәр барып эшләми икән, Uşu gelişüde karalgan tuğlusınca seni okutkан için devletke akşamını geri kaytarıp beresiz. Şuluk uçrakta ikinci yaktan kul kuyuşularda militerge tiyişler iş ürünü bilen, hizmet hakkı belirlenirge tiyiş, rak meseleleri hal ettirge tiyiş, tek tırgından gına balalarını Okup çıktığınız devlet hesabına eydəgisində barıb işləgiz deyib, bir kimdə çiberəşək түгел. Bu məsələlərində bizə anlarga kirək. Mənə biz aytib 60%-qa yaxın biz bala texnikumlarga, biletlərə oxuruğa getdi. Anda bit qay bir vaqtda бар idi biz oxuyan vaqtda oxuya almağan balalar, onun üçün birinci klassqa bara almağan balalar, barığız texnikumga, училищеға deyib деген фикерләр дә бар. Бит анда безнең хәзер әйбәт балалар, әйбәт кешеләр бара. Безгә аларга 60% бала. Аларны алга таба ничек алып барабыз? Чөнки күп кенә безнең күлиятләр нык көчле, ана шул арча күлиятын алып кал. Укытучылар җитми дибез. Үз вакытта иң көчле укытучылар
birinchi чиратта күллиятләргә укырга киткәннәр, аннан соң югары бетергәннәр. Иң көчле укучылар. Шуңа күрә аларга игътибар итеп, аларның югары уку йортларына кируен тәэмин итеп, бердәм экзамен бирәсе дә юк, үз юнәлеше буенча бара икән. Шушлар белән ныклап эшләргә кирәк. Һәм тиешле аларга материал мөмкинлекләрен булдырырга, уку сыйфатын арттырырга. Әйтәсем килә, менә икенче елга менә без партия, бер Россия партиясе чалып бара. Икенче елга исән сау булса, шушы күллиятләргә, техникаларга ярдәм итүдән, материал ярдәм итүдән, аларны тәртипкә китерүдән яңа программаны җибәрү дигән фикердә бар без. Ничек тә балаларыбызга уңайлы булсын өчен һәм аларга бер тигез мөмкинчелек тудырыр өчен. Рәхмәт. Фикергә калырга. Менә бердәм дәүләт имтиханнары дигәндә, аны 100 баллга тапшыручы студентлар асылда Татарстан вузларына түгел, ә менә Мәскәүгә, Санкт-Петербургка, башка шәһәрләргә укырга китә. Һәм алар аннан укып чыкканнан соң Татарстанга кайтамы? Ул сорау алдында тора әле. Еш кына кайтмаска да мөмкиннәр, чөнки алар Мәскәүдә. Мәскәү вузлары күп кенә сәнәгать предприятиеләр белән эшлиләр һәм 3нче курстан соң егетләрне, кызларны җәлеп итәләр, эшкә калдыралар. Ә менә безнең вузлар ничек эшли предприятиеләр белән? Безнең вузларда белем сыйфаты югары дип сөйләшәбез без. Ә менә эшкә урнашу мәсьәләсендә ничек? Әйтеп китәсе килә, безнең Татарстанда вузлар бик тә матур эшлиләр. Мин инде үзебез турында әйтеп китәчәкмен. Безнең күбесе белә инде менә Илдар Ильич тә булганы бар. Безнең кампусыбыз ул халыкара дәрәҗәсендә. Андыйлар Татарстанда сирәк дисәм инде була. Һәм шул кампуста иң теге мактаныр кәбере бар. Ул безнең шул белем бирү фән белән шөгыльләнеп торган үзәкләр. Һәрбер юнәлештә үзенең үзәге бар. Анда инде безнең елга 2 тапкыр Рөстәм Нургалиевич та килеп китә. Менә Фальков безнең Россия министры булды. Ул Россиядә шундай сирәк хәл. Алар берсе дә шул менә иң мөһиме, алар берсе дә халыкара дәрәҗәсендә. Шуңа күрә менә шул площадкаларда, менә шул үзәкләрдә эш алып барыла. Нинди эш булырга тиеш анда? Анда без белем бирергә тиешбез. Югары дәрәҗәдә практик ориентированный диебез, кирәк. Ул була шул чакта бизнес белән тыгыз элемтәдә эшләсәң. Менә шул площадкаларда безнең галимнәребез инвестицион ачышлар ясыйлар, судлар белән бергәләшеп, нитеп шуңа килеп бергә эшли. Шуңа күрә шундан килеп чыга, что безнең менә судларыбыз, галимнәребез, алар кирәкле, менә бу заманда кирәкле эш алып баралар. Мәсәлән, әйтеп китәсе килә. Менә бүгенге авыр хәлләр заманасы авыр, без бөтенебез дә Россиябезгә файдалы эшләр эшләргә тиешбез. Менә шул кәдә без уңышлы эшлибез әйтәсем килә. Менә шундый үрнәк, бар фирма Flamax дигән фирма, алар Мәскәү егетләре, хотя Фергат үзәтеш малай ул. Алар менә шул зур резервуарлар ясыйлар. Ул бик тә тигән котлаулы конструкция, анда ул просто зур бочка түгел инде. Шуңа күрә алар эшләгәннәр күп еллар французлар белән. Менә бу заманда французлар белән элемтәләр зелдә. Алар безгә дәштеләр һәм без менә аларның шул тәҗрибәләренә нигезләнеп, безнең шул менә теориябызны кулланып, без менә шул зачын шиштек. Бүген көндә инде бер унлап шундый резервуарлар ясалды төрле безнең Россия шәһәрләрендә. Ул менә шундый әйтеп китәсе килә, шуңа күрсәтә, шуңа күрә безнең менә икенче стагы бар. Без әле не зур инициатив түгел, безнең 4,5 кеше укый, сон арттырмыйбыз. Нигә дисәгез, безнең мөмкинлек бар арттырырга. Сон арттырсаң, аларның, значит, аларның киләчәктә эш табулары бар. Без беләбез, менә безнең регионга, Татарстаныбызга, менә республик регионга шул 1000 тирәсе кеше кирәк, 1000 кеше укытып чыгарабыз. Ул безгә бирә мөмкинлек беренчесе менә шул. Юнәлеше икенчесе югары дәрәҗәдә белем бирү. Шуңа күрә безнең андый менә теге һәрбер елны без менә шул планы үтибез әйтеп китәсе килә. Чүтен адам иң мөһиме нәрсә өчен килде мин монда әйтеп китәсем килә.
татар телендә укыта бетерик 30 ел артык. Менә 2 ел безнең туктап торды эшебез. Сәбәпләрне әйтә алмыйм. Вакыт юк, алар билгеле. Әмма менә бу ел инде безнең рәисебезгә эндәштем, әйтәм, республикага бу ярдәм кирәк. Шуңа күрә менә Аллаһка шөкер, менә бу елны 20-25 кабул итәбез, татар телендә укытачакбыз. Республика безгә булыша. Шуңа күрә ПГС программасы булачак ул. Шуңа күрә приемная комиссияга шалтыратыгыз, эндәшәгез, сезгә бөтенегезгә аңлатып бирәчәкләр. Ничек татар телендә түгел, әтәкәк билингваль системасы нигезендә татарча да, урысча да. Әйе, безнең 50% татарча укытыла инде. Күп китаплар язылган. 16-17 кешебез шул китаптыралар улышны сагынганнар, шуңа күрә. Рәхмәт. Рәхмәт. Югары уку йортлары чыгарылыш сыйныф укучылары белән ничек эшли, ничек җәлеп итә? Энергетика университетыннан Римма Ахмәтова. Рәхмәт сорауыгыз өчен. Талантлы яшьләрне, укучыларны, олимпиадада җиңүчеләрне энергоуниверситет җәлеп итү өчен берничә юнәлештә эшлибез без. Беренчедән, без 70тән артык мәктәпләр белән эшлибез. Бу Казан мәктәпләре генә түгел, бу район мәктәпләре дә, Ярчаллы мәктәпләре белән дә эшлибез. Без талантлар университет талантов белән бергә белем бирү программалар ачтык. Бу мәсәлән виртуаль чынбарлык, акыллы материаллар дигән шундый программалар бездә алып барыла. Шулай ук быел без Россия президенты грантын оттык һәм яңа программа ачабыз һөнәргә старт дигән. Бу мәктәп укучылары өчен 8-нче, 9-нчы, 10-нчы класс мәктәп укучылары өчен әйбәт шундый программа була. Һәм әлбәттә без олимпиада җиңүчеләр өчен университетта махсус программа бар. Ул беренче курстан ук алар белән аларга фәнни траектория бирелә, фән белән шөгыльләнәләр, грантларда, стартапларда катнашалар. Шулай ук ул укучылар тулай йортта иң яхшы комната үзенә сайлый алалар һәм аларга югары стипендия түләнә. 200 мең, да? 200 мең стипендия түләнә. В течение года. Елына бер. Шуны 12-гә бүләбез инде без. Бүтән кеше сезгә ябырылыр хәзер. 200 мең бер елда түләнә. Безнең Туполев исемендәге Казан Милли тикшеренү техник университетының кафедра мөдире Мансур Фуатович безнең студиядә. Мансур Фуатович, сездә ничек югары сыйныф укучыларын, мәктәп укучыларын менә алдан сезгә чакыру мәсьәләләр, шундый проектлар бармы сездә? Бездә андый проектлар күп. Мен менә әйтәсем килә иде шул сезнең фикер турында, теге Мәскәү университетлар моннан чакыралар икән абитуриентларына, аннан соң алар бүтән Кире кайтмыйлар. Кире кайтмыйлар, аннан соң предприятиеләр белән эшлиләр икән, аларны бер кертәләр эшләргә. Бездә дә андый хәлләр бар. Бездә без чакырабыз абитуриентларны. Бездә шундый проект бар. Ростех канатлары дигән. Ул бит Ростех федераль компания, ул корпорация, ул бөтен техник университетлар белән эшли. Ул Мәскәү университетлар белән дә эшли, безнеке Казан университетлар белән, безнең КАИ белән бик тыгыз ниләр бар, элемтәдә. Менә шул безгә университетка кергән талантлы абитуриентлар, алар безгә кереп, яхшы стипендия алалар, эшкә керәләр. Монда Ростехның сәнгать предприятиеләре күп, авиацион, вертолетный, аннан соң техник бик күп. Моторостроительный, радиоприбор, электроприбор күп, алар монда бик күп. Аннан соң мен әйтәсем килә иде шул 9000 теге потреб ихтияж. Татарстан Республикасы. Ул бик
сан бик Киметелгән кебек име? Ол, ол нинди Ел сайын. Білем инде, ну барыбер. Ул нинди предприятиелар кірген шул статистикаға. 9 мыңнан артық инде ул ихтияж. Шуңа күрә минем уемча бик күп предприятиелар бармы бездә Татарстанда. Шул без техник университет менә хәзер тек авиацион завод белән эшләгәндә, андагы ихтияж анда Бу әле югары белемле специалистлар турында сүз бара. Аннан кала безнең бит урта махсус бар. Алар да барып эшләргә мөмкин. Шуңа күрә монда шундыйрак. Беләбез инде. Андый предприятиелар монда күп. Районнарда шундый ниләр ихтияж бар. Чаллы, Нижнекамск, ниләр, химия, нефтехимия, банк. Нинди анда бит бик күп ниләр кешеләр кирәк. Шулар белән без эшлибез, аннан соң бездә бик күп профориентацион проектлар бар. Менә быел без грант президент Россия президентының грантын оттык. Ул балалар өчен үзәк ачабыз. БПЛА дигән беспилотникларны төзәйтергән балалар уйныйлар, белем алалар, аннан соң укырга да керәләр безгә, Алла бирсә. Шуңа күрә без андый профориентацион проектлар бар. Татарстанда гына түгел, без чыгабыз бүтән районнарга, өлкәләргә. Шуңа күрә шундый проектлар бар. Тағы бір фикер бар иде, менә колледжларда укытырган балалар, алар керәләр анда, аннан соң безгә киләләр. Без алар белән, менә безнең техник университет, шулар белән бик тыгыз элемтәдә дип әйтергә була инде. Алар эшкә керәләр колледждан соң. Аннан соң аларга фикер килә, миңа югары белем кирәк икән. Менә шулар өчен бездә махсус программалар бар, әз генә кыскартылган. Алар 3,5 елда шул югары белемне алалар, аннан соң ул теге осознанный выбор дип әйтерлек була. Алар киләләр дә, яхшы укып чыгалар, аннан соң карьераларын үстерәләр. Шулар өчен бездә махсус шундый программалар бар. Шул колледжларда бик күп балалар, шулар өчен без эшләргә тырышабыз. Рәхмәт. Рәхмәт. Хәзер тапшыруыбыз уртасына җитте. Хәзер реклама. 1 минуттан күрешербез. Безнең белән калыгыз. Хәерле кич, эфирда безнең республика, безнең гамәл тапшыруы. Без дәвам итәбез. Уку йортларына кабул итү компаниясе белгечләр әзерләү турында сөйләшәбез. Республикада мөгаллимнәрне махсус дәүләт заказы буенча әзерләү тәҗрибәсе бар. Аларга стипендия түләнә. Укулары өчен республика бюджеты түли, соңыннан алар республика мәктәпләренә эшкә барырга тиеш. Бу программа буенча укырга кергән балалар быел диплом ала. Рамил Хамитович безнең студиядә, сез әйтеп китсәгез иде, менә бу максатчан уку юнәлешендә ничә кеше кабул итәчәксез быел? Диплом алып чыккан белгечләр, алар республиканың төрле мәктәпләренә укырга барырга әзерме? Менә бу проект мәктәпләребезгә, гимназияларыбызга 2 яки күп телле укытучылар әзерли торган проект безнең 2018 елдан эшли башлады. Ул вакыттагы Татарстан хөкүмәтенең һәм Татарстан Республикасы Мәгариф һәм фән министрлыгы заказы негізінде біз бірінші тапқыр 2018 елны студентлар қабыл еткән едік. Ел сайын ол заказ келе, һәм ел сайын біз студентлар қабыл етәбіз. 2018 елны қабыл еткән студентлар биыл енді вузны тамамлап, бакалавр программаларын тамамлап, диплом алып чыгачаклар. Бүгінгі күндә аларның дәүләт имтиханнары бара, тагын берничә көннән дипломнар алачаклар. Иң беренче 2018 елда алган 3 группа без алдык математика һәм информатика укытучылары, тарих һәм җәмгыять белем укытучылары һәм музыка укытучылары. Менә быел алар 3 группада 65 кеше
укырга кергәндә алар теге яки бу мәктәп белән договор төзеп кергәннәр иде. Һәм нәкъ шул договор төзегән мәктәпләренә алар менә хәзер китәчәкләр эшкә. Барысы да 100%. Быел шулай ук безгә заказ булды. Без 5 группа, 5 юнәлештә укырга алачакбыз. Бу булачак математика һәм физика юнәлеше. Шулай ук музыка укытучыларын алачакбыз быел тагы. Рус теле һәм инглиз теле бер юнәлеш. Тарих һәм инглиз теле юнәлеше. Һәм тагын бер юнәлеш башлангыч мәктәп укытучылары һәм инглиз теле. Менә 5 юнәлешкә быел да студентлар кабул итәргә әзерләнәбез. Һәрбер студентның, абитуриентның укырга килгәндә үк әйткәнемчә инде договоры булырга тиеш, һәм шул договор нигезендә алар укып бетергәннән соң шул мәктәпләренә кайтып эшлиләр. Конкурс бармы бу юнәлешкә менә? Конкурс бик бар һәм зур дип әйтер идем. Төрле юнәлешләргә төрлечә инде билгеле. Ләкин кимендә бер урынга 3-4 кеше килә. Напта без күптеллекне 18 елда башладык, ләкин без аны 16да КФУга уже бирә башлаган 16 елда ук. Анда би булып барадыр, 2 тел, рус телендә һәм татар телендә дип. Чынлапта безнең балаларыбыз менә быел инде 3нче чыгарылыш була, моңарчы 2 чыгарылыш булды. Алар безнең мәктәпләребезгә кайтып, бигрәк тә авыл җирлегендә булган мәктәпләргә кайтып, шушы ихтыяҗ булган математика, физика, химия, биология һәм башлангыч сыйныфлар буенча мәктәпләрдә эшне алып баралар. Безнең рәисебез тарафыннан аның ризалыгы һәм аның хуплауы буенча эшләнде. Безнең һәр бала уку дәверендә 5 ел укыйлар алар, 15 мең стипендия алып баралар. Билгеле инде шушы стипендия алган өчен ул инде ничә ел буе укыйсың, һәр айны шуның хәтле аласың, һәм инде кайтканнан соң алар 5 ел безнең мәктәпләребездә үзләренең эшләрен алып баралар. Демәк, алар авыл мәктәпләрендә стипендия беренче семестрда бөтен кешегә түләнелә. Икенче семестрдан башлап стипендия алыр өчен 4-кә 5-кә генә укырга кирәк. Һәм алар нигездә 4-кә 5-кә генә укыйлар. Кергәндә чөнки кергәндә 80-85% стипендия түләп алып укый. Эшлегә бирсәң бирмиләр инде. Эшле булса стипендия алып булмый. Быел диплом ала торган белгечләр арасында авыл мәктәпләренә дә кайтучылар булачакмы? Әйе, аларның бер 40-50% авыл мәктәпләре белән төзеп килде договорны. Алар шул мәктәпләргә кайтачаклар. Алар, димәк, дәресләрне татарчада бирәчәкләр инде. Алар дәресләрне татарчада бирергә мөмкиннәр, русчада бирергә мөмкиннәр. Алар шуңа күрә 2 телле белгечләр булып чыгалар быел. Киләсе еллардан 3 телле белгечләр булып чыгачаклар. Татар һәм рус телендә түгел, инглиз телендә дә дәресләр бирә алырлык укытучылар булачаклар. Менә шул турыда сорамакчы идем. Айдар Илдарович, менә республикада Минтимер Шәрипович башлангычы белән адымнар күп телле мәктәпләре ачылды һәм дөрестән дә күп телдә дәрес бирүче укытучыларга ихтыяҗ туды. Менә бүген адымнар мәктәпләрендә ничек, менә Казанда күп телле белгечләргә ихтыяҗ бармы, кирәкме алар? Алар әлбәттә кирәк, чөнки бит инде бу күп телле мәктәпләр алар хәзерге вакытта көн үзәгендә. Инде менә безнең шәхси мәктәбезне алсак, мәсәлән, безнең дә хәзер география, инглиз телендә укытучыбызга ихтыяҗыбыз бар һәм дә без аны иншалла килер дип табырбыз дип өметләнәбез, чөнки менә әлеге вакытта шундыйрак белгечләр юк. Әмма ләкин менә подготовкаларны укыту процессы бара, димәк, алар елдан ел саны артачак. Демәк, географиядан безнең әле кытлык белгечләргә кытлыгы география укытучыларына. Гомумән алганда укытучылар бик кадерле һөнәр ияләре алар. Һәм гомумән алганда менә без һәр вакытта һәрбер укытучыны мәктәпкә җәлеп итәр өчен бик ныклап карыйбыз, чөнки гомумән алганда менә шушы мәктәптә эшләүче теләүчеләр шулкадәр күп түгел алар. Ул һәр вакытта менә ниндидер кешенең күңел тәләбе, күңеленә теләге булырга тиеш. Шуңа күрә бик зур игътибар белән карыйбыз без һәрбер мәктәпкә җәлеп иткән кешегә. Менә бу нисбәттән быел республикада беренче тапкыр педагогия класслары да ачылган иде һәм 10нчы сыйныфтан соң КФУга барып, курслар үтте безнең укучылар һәм алар үзләре укытучы булачакмы, үзләрен сынап карадылар дип уйлыйм мин. Рамил Хәмитович, шулай булдымы ул? Максаты ничек иде? Ул менә ул педагогик класслар бит быел гына уйлап табылган әйбер түгел. Ул педагогик класслар заманында безнең мәктәпләрдә педагогик класслар бар иде. Без укыган вакытларда да соңрак та. Ләкин менә соңгы бер 15 елда инде дөрестән дә булмадылар. Мәктәпләр андый педагогик класслар оештырылмады, әзерләнмәде дип әйтик инде. Ләкин менә быел ул теге нур өстенә нур булды. Укытучылар һәм остазлар елында тагы шул эшне безнең мәгариф министрлыгы күтәреп чыкты. Һәм безнең ялгышмасам республикабызда Казанда гына бер 25 ләп мәктәптә педагогик класслар ачылды. Менә һәр шимбәдә безнең
Казан федераль университетында Казанның 22 мәктәбеннән балалар җыела. Алар 500-дән артык. Ел дәвамында без 1 октябрьдән башладык ул дәресләрне. Ел дәвамында алар һәр шимбәдән безгә килделәр, укыдылар. Һәм Казан мәктәпләре генә түгел, Югарысланның бер мәктәбе йөрде безгә. Сабаның 2 мәктәбе килде. Барлыгы 25 мәктәптән 500-дән артык бала. Алар нигездә 10-нчы класслар, Югарысланнан түбән класста 9-нчы класста бар иде. Һәм Сабадан 9-нчы класслар бар иде, 11-нче класста бар иде. Алар безнең укытучылар дәресләр бирде аларга, мәктәптән чакырылган тәҗрибәле укытучылар дәресләр бирде. Һәм біз күреп торабыз, менә балаларның киләчәктә бәлки 500 укытучы булып китмәс тә, ләкин аның күбесе барбыр да 80-90% нәкъ шушы профессияны сайлар дип уйлыйбыз, укытучылык профессиясын. Аның төп максаты шул булачак укытучылар әзерләү. Мәктәп бусагасыннан ук. Мәктәпкә укытучыларны кем әзерләргә тиеш? Без бит үзебез әзерләргә тиеш. Үзебез әзерләмәсәк, безгә кемдер аны әзерләп бирмәй. Шуңа күрә без теге яңалык дип яңалык та кертмәдек, ләкин иске булганны яңадан үзләштерергә булдык. Шуңа күрә менә республиканың 150 мәктәбендә 180 педагогик класс ачтык. Шуларның 25-е Казанда, 25-е Чаллыда безнең һәм башка безнең районнарыбызда ачылды. Тагын бер үзенчәлекле моменты бар. КФУ чынлап та бик нык эшли бу класслар белән. Ярчалы педагогик киллият университетта бик яхшы эшләп килә. Һәм безнең 6 педагогик киллиятыбыз бар. Арчаныкы, Казанныкы, Минзәләнеке. Алар һәрберсе дә менә шушы классларга беркетелгән дип әйтсәм дә ялгышмамдыр. Чөнки менә шул Гөлнара Фидаиловна ул шушы класслар белән һәр шимбәдә районнар белән, балалар белән эшне алып баралар. Бу нәрсә әйтергә кирәк? Без шулай итеп балалар белән эшне алып барабыз. 5-нче сыйныфларда 6-лар да бар анда, 10-лар да бар. Системалар рәвештә үзебезгә үзебез укытучылар әзерләмәсәк, башка кешене әзерләми дигән максат куеп эшлибез. Югары уку йортларына кабул итү турында бик күп сөйләштек. Менә республикада әле безнең 100-гә якын һөнәри белем бирү учреждениеләре дә бар. Менә безнең студиядә Габдулла Тукай исемендәге Арча педагогика көллияте директоры Гөлнара Фидаил кызы. Әйтсәгез иде, менә сезгә ничек кабул итәсез? Кабул итү кампаниясе ничек бара? Гомумән кемнәрне кабул итәсез? Сынаулар ничек? Беренчедән бик зур рәхмәт шушы кабул итү кампаниясе алдыннан безне шундый саллы, бик җитди проблема сөйләшергә чакырганыгыз өчен. Һәм инде чыннан да бу уку елы алдыннан кабул итү кампаниясе башланып китте безнең көллияттә. Инде башка елларга караганда ул бераз аермалы. Менә югары уку йортлары безнең бер дәүләт имтиханнары нигезендә укырга керсәләр, безнекеләр инде аттестатның урта баллы нигезендә укырга керәләр иде. Һәм инде без инде кем кергәнен ничек билгеләре әйбәт, әмма дә ләкин педагог булып, укытучы булып бөтен кеше эшли алмый. Моның өчен Аллаһ Тәгалә тарафыннан ниндер аерым бер сәләт, балаларга булган ярату хисе, һәм инде гомумән мәктәп тормышы белән яшәргә теләүче кеше булырга тиеш. Һәм инде уку дәврендә андый сыйфатлар юк икәнен без күрдек тә, һәм инде бик күп тапкыр мөрәҗәгать иттек. Менә шушы педагогик юнәлештәге уку йортларына кабул итүне урта баллы нигезендә генә түгел, өстәмә ниндер сынаулар аша үтү. Һәм инде Аллага шөкер быел бу сынаулар безнең булачак. Шуңа күрә инде башка уку йортларына караганда менә шу педагогик юнәлештәге белгечлекләр, физик тәрбия, музыкаль белем, алар электә инде шул сынаулар аша үтәдер. Хәзер инде мәктәпкәчә белем һәм башлангыч сыйныфка керүгә теләүчеләр шушы өстәмә сынаулар аша үтәчәк. Бу инде бер дә куркатырган әйбер түгел. Урта баллга тагын аларның шушы сынаулар аша үткән бал кушыла да, һәм инде гомумән бал буенча алар укырга керәләр. Инде сынаулар ул инде үзеңне тәкъдим итү, самопрезентация дип атала. Ул инде без шушы бала белән сөйләшү вакытында аның шушы хезмәткә, шушы булачак хезмәткә карашын, аның теләген белергә телибез, инде аның сөйләм байлыгын күрергә телибез. Һәм инде тест инде бу аның аерым фәннәр буенча рус теле, математика, метапредмет дип әйтәбез инде. Һәм инде 2 педагогик ситуацияны карап, менә шушы 17 сорауга җавап бирү безнең уку йортында. Башка уку йортларында ул башкача булган. Безнең эчке имтихан. Һәм инде мин ышанам, Алла бирсә, бу имтиханнарны безгә керәүчеләр уңышлыгына үтер. Минем тынычландырасым килә. Абитуриентларны кемдер куркып та карарга мөмкин, чөнки элек менә шулай урта балл буенча кергәннәр, ә хәзер шушылай сынау аша үтәргә. Һәм инде кабул итү кампаниясына килгәндә, соннарга килгәндә, безнең
Дәүләт тарафыннан бирелгән соннар байтак, 190 бюджет урыныбыз бар безнең. Ул безнең 20-гә артты да. Чөнки сез беләсез, бүгенге көндә укытучыларга кытлык бик нык. Менә еш кына яңа уку елы алдыннан инде мәктәп директорлары, тәрбиячеләр, заведующийлар шалтыраталар, безгә эшчеләр кирәк, зинһар бирегез. Инде аны менә бүленеш булганда да ярмарка шикелле, базар шикелле барысында сайлап бетерәләр. Чыннан да бик зур кытлык бүгенге көндә мәгариф системасына, шуңа күрә без генә аны каплап бетерә алмыйбыз. Әмма дә ләкин менә дәүләт, министрлык безнең моның бу кытлыкны ничектер бу проблеманы киметер өчен безгә соннарны арттырып бирә. Инде тагын шуны әйтәсем килә, безнең уку йорты ул бит инде аның аерым бер статусы бар. Ул безнең милли кадрлар әзерләүче үзәк булып тора инде республикабызда. Һәм инде шушы укытучы хезмәте белән бер рәттән бер инде шушы булачак белгечләргә тагын да милли җанлылык, шушы патриотик рухта безнең традицияларыбызны дәвам итүчеләр итеп итсәк, без инде киләчәк үзебезнең педагог элитаны булдырырык. Шундый бурычыбыз безнең алдында, һәм инде без аны үтәргә тырышабыз. Инде үз чиратымда шушы педагог юнәлештәге хезмәтне сайлап, киләчәктә укытучы йөрәк кушуы буенча яки педагог династияларны тагын да үстерергә теләүчеләрне мин үзебезнең киләчәккә укырга чакырып калам. Менә шулай да бер сорау. Балаларны яратмаган абитуриентлар дип әйтәм инде, мәктәптә үзен күрмәгән балалар нәрсә дип киләләр сыңалар сезгә? Диплом буенча килүчеләр бар. Әтиәни шулай кушты. Менә шулай, шуңа күрә якын. Миңа монда якынрак. Менә ие. Кызганычка каршы андый ишраклар бар, әмма дә ләкин инде без беренче курстан соң, инде мин аны әйтергә дә тиеш түгелдер, әмма андый балаларны без аңа икенче юлны күрсәтергә тырышабыз, чөнки әле беренче курстан соң башка һөнәрне үзләштерергә мөмкинчелек бар. Чөнки беренче курста алар 10-11 программасын үзләштерәләр. Ә инде икенче курстан практика башлана, инде класс янына басып, үзен күрсәтә алмаган бала, ул бит инде үз өстендә бик нык эшләргә тиеш. Менә 4 ел укыйлар алар, 3 елда 10 ай безнең уку йортында, шуңа күрә әле алар 16 яшьлек балалар безгә киләләр име, шуңа күрә 19 яшьтә инде алар чын белгеч булып чыга китәләр, аларга исем отчество белән мөрәҗәгать итәләр, бу итем бик зур җаваплылык. Шулай бит кемгәдер исем отчество белән мөрәҗәгать итү өчен ничә ел эшләргә кирәк, үзең тәҗрибәңне тупларга кирәк. Ә монда инде 19 яшьтә алар кадрлар, шуңа күрә бу бик зур җаваплылык, шуңа күрә безнең алдында бик зур бурыч тора. Без бу өлкәдә берничек тә ниндидер йомшаклык күрсәтә алмыйбыз. Һәр елны конкурс безнең 2 кеше ярым дип әйтәм иде, бу бит статистика сон, бер урынга 2 ярым кеше. Аерым белгечләргә 4 кешегә, бу инде физик тәрбия буенча иң популяр белгечлек бүгенге көндә бездә, шуңа күрә анда 25 урынга 100-110 гариза булырга мөмкин. Күлияткә керәбез дип максатчан киләләрме? Әллә инде баллары җитмәгән балалар, университетка керә алмаган балалар да киләме? Юк, алай дип әйтәм, андыйлар да бар, алар бик сирәк. 11нче класстан килүчеләр бик сирәк, 9дан соң киләләр, аларның баллары бик югары. Менә бу мине бик сөендерә. Былтыргы соннар безнең иң түбән, менә 75 кешене без башлангычка кабул итәбез икән, иң түбән кереп киткәне 4-4. Бу бик югары сон дип безнең өчен авыл хуҗалыгы районында урнашкан уку йорты өчен бик матур күрсәткеч. Шуңа күрә мәктәпкәчә белемгә 4-25. Шуңа күрә мин инде 4тән артык булгач, бу инде өметле. Шуңа күрә киләчәктә без Алла бирсә югары белемле, югары сыйфатлы кадрлар чыгарыбыз шушы балалардан. Менә практика нәрсә күрсәтә? Менә диплом алган белгечләр аннан соң дәвам итәләрме, югары белем алалармы? Бүгенге көндә безнең килүчеләр, югары уку йортлары белән килүчеләребез бар. Һәм инде бу Казан федераль университеты менә билингваль программа безнең бик матур эшләп килгәне, безнең гел 25 бала шул программа буенча укырга киләдер. Менә елдагыча саннар белән әйтсәк, 200-дән артык бала чыгарабыз икән педагог юнәлештәге. Шуларның Казан федераль университеты, Яршаллы педагогик университеты һәм Елабуга институты Казан федераль университетының шунда укырга кирип баралар. Эшкә урнашу саннары 98%. Кызганычка каршы эшкә урнашалар, әмма закрепляемость дигән бер проблема бар. 1-2 елдан выгорание була яшь белгечнең, чөнки ата-аналар белән авырлык эшләргә. Күбесе инде аның 80% Казанга урнашалар, чөнки районнарда андый ук зур кытлык юк. Бик зур кытлык булган районнар бар, ә безнең шушы үзебезнең Казан зонасында андый ук
проблема юк иде, әмма дә ләкин ул да барлыкка килә башлады. Шуңа күрә эшкә урнашу проценты югары. Педагогик белгечләр турында сөйләштек. Хәзер авыл хуҗалыгы белгечләре турында да әйтеп китсәк, Кукмара аграр көллияте директоры Азат әфәнде безнең белән студиядә. Менә без авыл җирлегенә белгечләр, эшчеләр җитми дип бик зур проблема күтәргән идек. Берничә үткән тапшыруларыбызның берсендә, шуннан да уку йортларын тәмамлыйлар, ә менә эшкә авылга кайтмыйлар. Ничек менә сездә ничек тора бу мәсьәлә? Хәерле кич. Самысыз. Инде без монда мин тыңлап торам, кемдер Казанда укытучылар җитми ди, кемдер район үзәгендә. Без үзебез кичкенә генә авылда урнашкан аграр көллият. Безнең бүгенге көндә 500 студент укый. 1 сентябрьгә без 560 студент белән керәбез. Бездә бүгенге көндә механизация буенча да бар, автомеханиклар да бар. Шулай ук безнең технологлар, общественное питание да бар. Тегүчеләр дә укытып алабыз без, авырлык белән булса да. Төзелеш юнәлешендә дә эш алып барабыз. Кабул итү инде бездә әйтергә кирәк аттестат балы белән. Әйтеп киттем, кабатлап әйтәм, онда бар инде конкурсы да, бар тулмаган группалары да. Авыл хуҗалыгына килгәндә, бүгенге көндә Кукмара районы тулайым авыл хуҗалыгы механизация буенча кадрлар белән тәэмин ителгән. Инде без барыбыз да аңлыйбыз, авыл хуҗалыгы ул шундый тармак, аның язгы чәчүе бар, көзге уборкасы бар. Бу вакытта, аңа бер вакытта да авыл хуҗалыгында хезмәткәрләр җитмәячәк. Аны инде без компенсировать итәбез үзебезнең студентлар белән. Но бүтән тармакларга килгәндә район тик тормый. Яңа предприятиелар ачыла, яңа юнәлешләр ачыла. Шуңа күрә без инде менә бу яңа юнәлешләрдә дә үзебезнең кадрлар әзерләүне, профориентация алып барабыз. Бүгенге көндә инде безнең колледж республикада авыл хуҗалыгы колледжлары арасында бердән-бер профессионалитет программасын үти. Менә әйтергә кирәк, бүгенге көндә яңа ул инде цифрлы авыл хуҗалыгы, беспилотниклар дейдиләр. Менә бездә инде ул күптәннән эшлиләр бу юнәлешләр. Яңадан менә бу юнәлешләрдә дә колледж үтенең эшен алып бара. Студиядә ата-аналар, республика ата-аналар комитеты вәкилләре катнаша. Менә безнең студиядә катнашучы, безнең тапшырыбызда катнашучы спикерларга сорауларыгыз бармы сезнең? Булса рәхим итегез. Хәерле кич. Минем шундый сорау иде. Совет районы 187 лицейда укый минем шәхсән балаларым. Беренчедән рәисе безгә, шәһәр башлыгына зур рәхмәт әйтәсем килә. Шу хәтле яхшы шартларда балалар укый. Мин чагыштыра алам, Чиләбе өлкәсеннән күченгән кешемен. Татарстанда, Казанда бик яхшы шартлар. Барысына зур рәхмәт. Безнең менә шундый шәп директор. Мондагы булган укытучыларга, барыгызга низкий поклон ата-аналардан. Баш иябез дигез. Баш иябез дә. Менә шундый сораулар бар. Үземнеке түгел, но әти-әниләр кушты инде. Менә 9нчы сыйныфны бетерәләр быел. Тик 5легә генә аттестат. Һәм 10нчы сыйныфка Лобачевский мәктәбенә керәселәр килә. Әмма анда апрель-мартта инде уже махсус имтиханнар үткән. Шушындый балаларга керергә мөмкинлек булыр микән? Без үзебез теге алдан күреп бетермәгәнбез дигән сүз булып чыга инде. Шунлап та бу тагын әйләнеп килсәк, теге профориентационный эш дип әйтәбез бит, менә шуңа әйләнеп килә инде бу. Бала кая барырга тели. 9-10 гына түгел, бәлки алданрак. Аның нинди мөмкинлекләре бар? Кайсы юнәлештә мөмкинлекләре бар? Шунлап та оратор буламы ул, театрга китәме ул, архитектурага китәме ул, я булмаса укытучы булыргамы? Кая бара? Алдан ук белергә кирәк. Лобачевкада безнең, мәсәлән, шул математика, физика буенча юнәлешләр кайсын? Менә җавап монда шушындый була инде. Барырга мөмкин, ләкин алданрак аяк киенергә кирәк дип кенә әйтергә кирәк. Мөмкинлекләр бар. Һәм икенче сорау, менә былтыр медицина колледжына, медицина көллиятенә документ бергәндә, копия документларын бергәннәр һәм керә алмаганнар. Аларга оригинал булырга тиеш булган. Шундый конкурста бар икән. Документ конкурсы. Шушы шартларны йомшартырга ярамас микән?
Мында да инде килиятка кергән вакытта медицина килиятендә билгеле, мында ул копияны биреп торгандыр, башка җиргә оригиналны биреп торган, инде ул билгеле оригиналларның кергәннәрнең югарырак булган да, алар шуңа күрә кирип киткән дигән сүз инде документлары белән. Шул гына мында. Рәхмәт. Опять-таки мында шул үзеңнең алдан кая барасыңны дөресрәк итеп билгеләргә кирәк. Шул вакытта ул, чөнки шул вакытта дөресрәк була. 25 юнәлеш ул инде ул мөмкинлек дигән сүз. Рәхмәт, тапшырыбыз ахырына якынлашты. Хәзер менә абитуриентларга киңәшләрегез дигәнгә кыска гына берничә җөмлә белән генә җавап бирсәгез иде. Кирәк ул дөрес сайлау булырга тиеш. Дөрес сайлау булса, рәхәтләнеп эшлисең, күп акча булачак, матур җир саласың, теләгән кызга өйләнәсең, матур машина сатып аласың. Шуңа күрә ул бик тә җаваплы. Кирәк шул максатча барырга һәм шуны кирәк җитәргә. Рәхмәт. Рәхмәт, Риматласына. Чынлап та бик җаваплы чор, ләкин һәрбер мәктәпне тәмамлаган бала абитуриент та була алмый, абитуриент була ала, студент була алмый әлбәттә. Һәм бу приоритетны куябыз инде әлбәттә, ләкин быел керә алмаса да бала, ул бернинди трагедия түгел минем өчен, алай булыр, ну алай карарга кирәкме бу, чөнки тормыш ул тормышның төрле ягы бар. Менә минем үземнең малаем көллияткә керде, IT колледжга, һәм Илдар Ирикович әйтте менә, имтихан бирмәс өчен шулай көллияткә китәләр балалар дип. Юк, ул максат белән түгел, ул менә мин үзем бик шатландым, аның шулай мәктәпнең комфорт зонасын ташлап һөнәргә тартылганын. Һәм чынлап та җаваплы булырга тиеш, бу сайлау бик җаваплы булырга тиеш, чөнки кеше үзен бәхетле итәргә тиеш беренче чиратта һәм илебезгә хезмәт итәргә тиеш. Шуны телибез. Бик зур рәхмәт, тапшырыбыз ахырына якынлашты. Тапшырыбызда катнашучы кунакларга бик зур рәхмәт әйтәбез. Укырга керүчеләргә зур уңышлар телибез. Тырышыгыз, хыялланыгыз, хыяллар һич шиксез тормышка аша. Исән сау булыгыз. Рәхмәт.